Һәр аткан таң сиңа өмет, яшәүгә олы куанычлар алып килсен. Без сиңа кырыштай сәламәтлек, бәхетле, бәрәкәтле озын гомер телибез. Синең яныңда һәр вакыт үзеңне аңлаган тугры дуслар, яхшы кешеләр юлдаш булсын. Син эшләгән изгелекләр үзеңә һәр яклап кайтсын, бәхетең түгәрәк, табыннарың мул, күңелең тыныч булсын. Үткәннәргә үкенми, киләчәккә көенми генә, әлегәчә тирә-ягыңа нурлар сибеп, озак еллар һәрбер аткан таңга сөенеп яшә. Бик вакытлы килгәнсең син җиргә. Тормыш куйган ныклы канатлар, син яшәгән еллар, яңа бер җыр. Шатлык та бар анда, моң да бар. Һәр кемгә дә бирми язмыш тәкъдир. Яшнәп яши торган гомерне күпме якты хатирәләр саклый, сызылып үткән тормыш мизгеле. Үз кулың белән төзисең гомер юлы дигән диварны, күркәм гамәл белән бизәкләнгән һәр сәгате үткән елларның.